13 февраль көнне Мизәлә шәһәренең татар гимназиясында укучылар арасында патриот шагыйрь Муса Җәлилнең туган көненә багышланган шигырь конкурсы булып үтте. Мизәлә шәһәре мәктәпләреннән 3 бала, авыл мәктәпләреннән 1 бала катнашты. Шушы көннәр якынлашканда район күләмендә һәр елны шигырь укучылар конкурсы үткәрелә. Менә быел да шушы конкурска җыелып килдек. Монда районның бөтен мәктәпләре, урыс мәктәпләре дә, татар мәктәпләре дә катнаша. Балалар конкурска бик ныклап әзерләнгәннәр иде. Şoyarıp küle yigitler, şul uzi iken, zenger klimdişin külmegin, nindi kilişip dikken. Bir gün көршім кәжесін суйып қонақ шақырды. Мені төрге отырды, шундай әйпет ақыллы. Білмегенмен көршімні, ол шундай иплі екен. Бақшам сақлай алмадым, өзім ғайыплы екен.